Исәмесез, Сәлем телеканалында Илеш хәбәрләре. Студияда мин Айгөл Мулаянова. Язгы кыр эшләре тамамлангач, юмар җиребез куенына тук орлыклар салынгач. Йыла буенча Илешебез изге бәйрәм, Сабан туйны гөрләп үткәрде. Программада билгеләнгән барлык чаралар да гамәлгә ашырылып, хезмәт һәм спорт бәйрәме кабатланмас бизәкләре белән истә калды. Милли бәйрәм Сабан туй Илештә 12 июнь көнне югары яркәйдә, 12-13 июньнәрдә авылларда шаулап гөрләп узды. Пандемия шартларында узган елда бу халыкның яраткан бәйрәме үткәрелмәде. Шуның өчен дә быел Сабан туйны Илешләр икеләтә шатлыклы итеп, аеруча сагынып, күтәренке кәеф белән каршы алды. Сабан туй ул беренче чиратта милләтләр дуслыгын чагылдыручы бәйрәм. Килгән кунакларны икмәк туз белән каршы алдылар. Здесь для вас и песня русская, и душистый каравай. Каравай мы вам подносим, поклоняясь, ответать просим. Спасибо. Бәйрәмгә килгән һәркем милли тематикага туры китереп эшләнгән шогу бизәкле ихаталарда, тирмәләрдә үз халкының тарихы хакында кызыклы мәгълүмат алды. Борыннан күчеп килгән кәсепләр, милли ризык пешерү нечкәлекләре, кул эшләре белән таныша алды. Балалар Сабан туйы аерым мәйданда оештырылып, Илешнең яшь талантлары музыкаль чыгышларын тамашачыга бүләк итте. Төрле конкурсларда, милли уеннарда, ярышларда актив катнашты. Хатизатны чакырабыз. Әйдәгез әле кечкенә дусларыбызга кушылып җырлап бәйрәмебезне дәвам итик. Зур мәйданда фанфаралар яңгыраганнан соң, Сабан туй 2021 флагын күтәрү хокугы район алдыңгыларына. Уражай токымчылык заводы җәмгыять җитәкчесе Айдар Мөхәрләмовка һәм Мир җәмгыяте механизаторы Азамат Валиуллинга бирелде. Хотел бы, чтобы этот год был благополучным, и он таким является сегодня в Лавашиках. У нас продуктивный дождь пошел. Это большое событие, и есть надежда на хороший добрый урожай. Улыбчивые люди, приятные лица, такое доброжелательное отношение, потрясающая природа. А при этом абсолютно в лидирующих позициях как в животноводстве, как в строительстве, как в развитии. Поэтому я желаю вам того же самого, чтобы оно оставалось, процветало, чтобы у вас все получилось. Бу көнне Сабан туйның төп геройлары, чәчү җиңүчеләре, төрле тармактагы алдынгы хезмәткәрләр булды. Алар хөрмәтенә мактау сүзләре яңгырады, күп санлы бүләкләр тапшырылды. В 1936 году участникам ВДНХ был представлен колхоз имени Калинин деревни Верхнего Манчарова. В то время их руководил шейх Мурза Ахияров, позднее награжденный орденом Трудового Красного Знамени, а бригадир колхоза Закир Кадиханов. В том же 1936 году одним из первых по СССР был награжден орденом Ленина. В настоящее время агропромышленный комплекс нашего района объединяет 13 сельхозпредприятий, то есть 6 сельскохозяйственных производственных кооперативов, 6 обществ с ограниченной ответственностью, 1 учебное хозяйство, филиал Гольфейт Центральное, 55 крестьянско-фермерских и более 15 тысяч личных подсобных хозяйств. Переработкой занимаются такие предприятия, как ООО «Торговый дом» Илишевское молоко, ООО «Молоко», ООО «Илишевский комбинат хлебопродуктов», около 10 индивидуальных предпринимателей по производству хлеба и хлебобулочных изделий, кондитерских хозяйств. Обслуживанием сельского хозяйства занимаются 5 обществ с ограниченной ответственностью. Сабан туй продолжают организаторы спортивных состязаний и массовых игр. Это наши уважаемые судьи по национальной борьбе «Кирюш», волейболу, армрестлингу, силовому экстриму, шашкам, вертикальный стол, пояс мешками, пояс коромыслами и бедрами. На Майдане Невишевское районное отделение Всероссийской общественной организации ветеранов боевое братство, которое образовалось 11 марта 2015 года. Встречаем многоуважаемых педагогов района. Гарифуллина Альбина Борисовна, Лукманова Амина Бариевна, Ягудинов Анзель Флюсович,
Шагабутдинов Данил Ханафиевич, Бузаирова Венера Аглетиновна. На Майдане ученики, призеры и победители предметных олимпиад. На сегодняшнем празднике Центральную районную больницу представляют одни из самых достойных работников здравоохранения. Кабрахиков Махмуд Камилович, врач-эпидемиолог. Улысбаева Рената Магафуровича, врач-инфекционист. Хайбрахманов Ильдар Наилович, заведующий хирургическим отделением, врач-хирург. Районның барлык үзешчәннәрен берләштергән музыкаль программа Сабантуй мәйданын чагы төсләргә буяды. Аратаба Первушина аэродромынан килгән пилотаж төркем һавада чыгыш ясады. Әлбәттә, Сабантуйда спорт ярышлары зур активлык белән үтте. Милли уеннарда бала-чага, яши карты бәйрәм шатлыгын уртаклашырга төрле төбәкләрдән туган җирен сагынып кайткан якташлар, кунаклар бик теләп катнашты. Милли көрәш буенча ярышта бил бирмәс батырларның майдан тотуын карарга теләүчеләр күп булды. Ямалев Эдуард булам. Көрәштә 4 яшьтән башладым инде. Әти белән тренировка бәләкәйдән күри башладым да инде. Абылай көрәш Сабантуй матур үтте, барсы да батырлар костюмасын матур көрәшәләр. Хәллеләр теге дальнейшем Алла ярса, алар да чемпион булыр дип теләп торам. Шушы Сабантуйны оештырган кешеләргә зур рәхмәт әйтәсе килә. Көрәш федерациясына, ниләргә килгән кунакларга көрәш бик ошады. Бөтенесе дә бер-беребезгә достойный кешеләр булды. Әйтәсе килә зур дип рәхмәт депутатка безнең, шунда улы призлар биргәненә, холодильник, тәкә концерт иткәненә. Мин бу җиңүемне багышлайм малаема, Зинатул Вадимга. Иң-иңнәр бу көнне зур бүләкләр алып сөенде. Йола буенча көрәш батырлары тәкәлегенә булмады. Үзенең махсус бүләкләрен Дәүләт Думасы депутаты Рифат Шейхутдинов тапшырды. Я учредил призы для борьбы куреш, и прям многие спрашивают: холодильники, телевизоры, мультиварки, такие богатые, хорошие, красивые призы. С удовольствием это делаю. Почему? Потому что, во-первых, борьба – это правильный вид спорта, которым сам я занимался, и знаю, насколько это тяжело и ответственно. А с другой стороны, чем еще завлекать молодежь в спорт? Такими хорошими призами. Поэтому ничего не жалко для того, чтобы дети наши занимались спортом, ушли с улиц, отдавали
больше времени своему здоровью, своим силы, и чтобы они могли вырасти нормальными защитниками Родины, опорой для своих семей, для своих родителей. С праздником, с Сабантуем, всего самого наилучшего. От чабышлары bu sport türün süyüşler için ayrıca şağı ham mavıqtırgıç minutlar bula gitti. 8 uzışta da jinguşlar ham prizorlar belgilendi. Bugün de ben birinchi boshqaruvda chapdim. Bashkirskiy paradada 3-o'rin bo'ldim. Shundan so'ng Polokrovni skachkada Sandrina Qushamatli biya o'zimning Rostovdan olib qaytgan anim bilan birinchi bo'ldim. Shundan endi Silver Silik тоже Pitigorskiydan olib qaytgan atmasang, Chistokrovlar orasida birinchi bo'ldim. 2 birinchi o'rin, 1 uchinchi o'rin bilan. Siz ko'pdan shug'ullanasiz bu sport turi bilan? 2009 yildan beri, 2-klassdan beri, mana 12-13 yil shulay butun Rossiya bo'ylab, Ufada, Qozonda, Moskvada, turli joylarda ishlab, chiqishlar yasab, shoy deb tirishamiz. Sabantoy nechga o'tkazsangiz? Sabantoy xush ketmadi, grandiozna, молодцы. Nashristlarga uyushtirganlar, rahmat. Dinar Fanilevga rahmat, shu aytib, ot yarishini shunday уровеньga yetkazgani uchun все прекрасно. Sport yarışlarından so'ng o'zak sahnada Feyzi Gaskarov ismidagi xalq biyu ansamblining sho'g'i biyulari, yoqdoshlarimiz Olmos ham Oydar Yunusovlarning jir munglari yong'iradi. Kişi sahnada borgan konsert programmalarında xalq yaratib qabul etdi. Savdo palatkalari gürledi. Sabantoyi bolalarını ayrıca suyundirdi. Alar için bir hesap attraksionlar ishladi. Tilovchilar shashlikdan, pulovdan ovoz etdi. Samovar yonida tem-temlar bilan silandi. Bir so'z bilan aytganda, ilishlar qaytgan qo'noqlar Sabantoyda rahatlanib yol etdi. Bayram hech cheksiz har kimning ko'ngil xotirasida unutilmaslik bo'lib o'rin olar. Sabantoylar kelasi yillarda da yana gurlasin, xalqimizni birlashtirsin, suyindirsin. Alina Xadimulina, Rinat Xadimulin, Oygul Mulayanova, Luiza Sharafuddinova, Ilish teleradiokompaniyasi. Hürmetli televizor qarovchilar, shushining bilan bugungi topshiruvimiz ozag'ina yaqinlashdi. Sizga tozalik, sog'lik ham o'ngishlar tilab, kelasi uchrashgunga qadar xo'shlashamiz. Sog' bo'linglar.